Менә алар, милләтебезнең үткәнен саклап, киләчәк буыннарга тапшыручы гүзәл татар кызлары! Татар кызы 2019 халыкара бәйгесенең сайлап алу турында җиңү яулаган туташлар! Айсылу Мирхафизхан, Мәскәү, Щукин исемендәге театр институтында белем ала, балерина, үз театрын һәм үз мәктәбен булдырып, сәнгатькә яңа юнәлеш ачарга хыяллана. Алия Әхмәтова, Татарстан, Казан илкүләм тикшеренү технология университетында белем ала. Бала-Сити Кембридж халыкара мәктәбендә эшли. Өч тел белә, биергә, рәсем ясарга ярата. Лилия Камилева, Үзбәкстан, Казан илкүләм тикшеренү технология университетында укый. Конкурс милләтара мөнәсәбәтләрне тагын да үстерер дип ышана, әнисе турында китап язарга хыяллана. Илсөяр Гомирова, Ырынбур өлкәсе, Россия халык хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте академиясе студенткасы, татар милли костюмнары тегә һәм бизәнү әйберләре ясый, үзенең ательесын ачырга хыяллана. Миләүшә Шәехова, Свердлов өлкәсе, Красноуфимск шәһәренең медицина көллиятендә белем ала, табиб булырга хыяллана, татар халык җырларын җырларга ярата. Юлия Фәтхуллина, Швеция, Стокгольм икътисад университетында укый, банкта эшли. Африка һәм Индия илләрендәге балаларны укыту өчен хәйрия фонды ачарга хыяллана. Динә Әфьятулова, Ульян өлкәсе, Столыпин исемендәге Ульян дәүләт авыл хуҗалыгы университетында белем ала, татар мәдәниятенә кагылышлы чараларны оештыра, төрки һәм фарсы телен өйрәнә. Лилия Куштанова, Ленинград өлкәсе, белеме буенча журналист, реклама һәм пиар өлкәсе белән кызыксына. Конкурс яшерен сәләтләрен ачарга ярдәм итәр дип өметләнә. Милана Сәйдәева, Кыргызстан, Манас кыргыз-төрек университетында укый, җырлый, бии, фортепианода уйный, волонтерлык белән шөгыльләнә, күп телләр белә, укырга, ашарга пешерергә ярата. Александра Соловьева, Карелия Республикасы, фин телләре укытучысы һәм тәрҗемәче. Ул оештырган этнографик ансамбль милли биюләр башкара. Татар телен өйрәтеп үстергәне өчен әнисенә рәхмәтле. Дилия Харисова, Ижау, Удмурт Республикасы Халыклар дуслыгы йортында эшли, әдәби-мәдәни чараларда актив катнаша, тормыштагы төп кагыйдәсе, кешелеклелекне югалтмаска. Камилә Калиева, Әстерхан өлкәсе, булачак филолог, төрле халык биюләрен биегәне булса да, күңеленә татар халык биюләре якын. Кытай телен өйрәнә, вокал буенча музыка мәктәбен тәмамлаган. Эльнара Нәхиева, Пермь өлкәсе, булачак педагог, балаларны ярата, үзенең туган иле, туган шәһәре белән горурлана, тормышка, матурлыкка гашыйк. Альбина Ульбаева, Чиләбе өлкәсе, робот төзелеше секцияләренең федераль челтәрендә укыта. Әнисе Себердә, ә әтисе Идел буенда туган, шуңа ул әдәби телне генә түгел, көнбатыш һәм көнчыгыш диалектларын да белә. Добрый вечер, уважаемые друзья. Прежде всего, от имени главы Удмуртской республики Александра Владимировича Бречалова я хочу поблагодарить Республику Татарстан за организацию такого прекрасного конкурса, организаторов, которые работают и делают все для того, чтобы такие конкурсы множились, проводились как можно с большим масштабом, как можно чаще. Для нас большая честь и радость принимать этот конкурс на Удмуртской земле. Мы рады всех вас приветствовать в Ижевске. Мы очень надеемся, что за то время, пока девушки, участницы и организаторы конкурса находились в Удмуртии, вы успели познакомиться с нашим прекрасным родниковым краем, побывать в наших музеях, увидеть наши красоты. Я очень надеюсь на то, что в вашем сердце останется частичка Удмуртии, и вы захотите приехать сюда еще вновь. От всей души желаю сегодняшним участницам получить действительно ни с чем не сравнимые знания и опыт, которые помогут им в дальнейшей жизни. Я уверен, что такие конкурсы объединяют еще больше наши народы и стирают границы. И уверен, что проводить эти конкурсы надо больше, чаще, и мы будем прилагать для этого самые большие усилия. Всех вас с праздником и хорошего сегодня дня. Спасибо. Сүз Васил Габделгаяз улы Шәйхразиевка. Мәркәзебез Казаннан, Татарстан Республикасыннан сезгә барыгызга да кайнар сәлам һәм һәрберегез белән саф татарча итеп исәнләшәм. Исәнмесез, кадерле дуслар, хәерле кич, Ижау! Дорогие друзья, я в самом начале нашего конкурса хотел бы от имени правительства Республики Татарстан, от имени Всемирного конгресса татар, от оргкомитета Татар Кызы, от имени всех присутствующих хочу сказать огромные слова благодарности высшему должностному лицу Республики Удмуртия Александру Владимировичу Бречалову за то, что практически год назад с удовольствием он принял наше предложение. И вот мы сегодня собрались уже на финальный конкурс «Татар Кызы 2019». И в то же время хочу выразить личное огромное спасибо Сергею Витальевичу, который практически с первых дней всегда был рядом с нами. Все вопросы, которые были поставлены оргкомитетом, им, его коллегами, министерствами решены на 5 плюсов. И вот сегодня, наслаждаясь, находимся мы у своих соседей, у наших друзей и проводим этот конкурс. И поэтому, әйдәгез әле, дөберләтеп, нык итеп кул чабып, үзебезнең рәхмәтләребезне белдерәбез. Алкышлар! Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Сезгә Халыкара Татар кызы бәйгесе дирекциясе исеменнән кайнар сәлам тапшырам. Һәм шундый һәм шундый матур бәйрәм белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Бүген Ижау шәһәренә төрле төбәкләрдән иң гүзәл, иң сәләтле кызларыбыз җыелды. Алар алдында бик мөһим максатлар тора. Чөнки шундый зур бәйгедә үз илеңне, үз төбәгеңне тәкъдим итү, ул зур җаваплылык. Мин кызларыбызга уңышлар телим, сезгә барыгызны да. Бүген бәйрәмебез онытылмаслык мизгелләр алып килсен. Рәхмәт. Минем өчен халкымны башлангычы ул туган тел, сүз. Дөньядагы иң кирәк, иң татлы, иң ачы, иң тирән нәрсә, сүз. Минем беренче сүзләрем әни, өй, икмәк иде. Бераз үсә төшкәч, бары тик туган тел генә халыкны саклап кала алуын аңладым. Без, Швеция татарларын нәкъ менә туган тел берләштерә. Киләчәктә мин балаларыма да телебезне, йолаларыбызны өйрәтеп үстерергә хыялланам. Ә минемчә, халкымның чишмә башы җыйнак, матур татар авылларына барып тоташа. Алар Пермь өлкәсендә дә бар. Авыллардагы халыкның бердәм, тату булуы минем өчен бигрәк тә кадерле. Бөтен күркәм гореф-гадәтләрне, матур йолаларны, телне дә нәкъ менә авыллар саклый. Һәр авылның киләчәге якты булсын иде. Милләтемнең тамырларын саф сулы чишмәләр юа. Су, бар тереклекнең, яшәүнең башлангычы. Ленинград өлкәсе дә чишмәләргә бай. Халкымның күп кенә гореф-гадәтләре, йолалары чишмә белән бәйләнгән. Гаилә коручы яшь парлар чишмәгә бәхет эзләп килә. Су алырга килгән яшь киленнәр тагын да сылулана. Шул суны эчкән егетләрнең көче, егәре арта. Шуңа да чишмәләр изге санала. Ә минем өчен халыкның асылын һәр гаиләнең тарихы тәшкил итә. Минем бабам Сафин Мирхафизан тарихчы. Ул, 20 буын бабаларын белеп, нәселебезнең Бикчура ханга килеп тоташуын ачыклый. Бабам васыяте буенча мин үземә Мирхафизхан фамилиясен алдым. Үз тамырларын, үз тарихын белгән кеше, киләчәге аның якты булыр. Минем өчен халкымның башлангычы, аның матур гореф-гадәтләре. Йортка килен төшкәндә, тормышлары йомшак, баллы, татлы булсын өчен, аны ап-ак чигүле мендәргә бастырып, бал-май каптыру, әбиемнең күңел җылысын кушып әзерләнгән бирнә сандыгы, шул сандыктагы чигүле сөлгеләр, алар Сабан туе батырларына бүләк тә, һәрбер йортның бизәге дә. Матурлыкка омтылу, халкымның иң якты сыйфаты. Ә минем өчен ул, яңа пешкән камыр ризыгы исе, балачагым иртәсе, әбием йортындагы иң якты, иң матур хатирәләрем, кош теле, балан бәлеше, өчпочмак, чәкчәк, тагын әллә нинди сыйлар тулы өстәл артына утырып, баллап эчкән мәтрүшкәле чәй тәме, Әбиемне елмаеп башымнан сыйпавы, изге теләкләр теләве, болар минем мәңгегә хәтеремдә. Һәр халыкның милли киемнәре, бизәнү әйберләре үзенчәлекле икән. Мин татар милли киемнәрен тегү белән мавыгам. Киң итәкле чигүле күлмәкләр, бизәкләп чигелгән алъяпкыч, кәзәкиләр, зур мәхәббәт белән эшләнгән калфаклар. Боларны кигән хатын-кыз иң гүзәл затка әверелә. Милли киемнәр, милләтемнең йөзе ул. Халкыбызны атлардан башка күз алдына да китереп булмый. Ат ул ирек, ихтыяр, бетмәс көч, егәрлек. Бөтен тарихи вакыйгаларда, көрәшләрдә, көндәлек хезмәттә, сабан туйларында ул ата-бабаларыбызның тугры дусты булган. Ат ул, алга омтылыш. Шуңа да без татарларның иң яраткан сүзе, Алга! Кызлар, бу урында Тукайны искә алмый мөмкин түгел. Ул безнең мәдәниятебез, әдәбиятыбыз башында торучыларның берсе. Безне балачактан Су анасы, Ширали, Кәҗә белән Сарык, Акбай озата килә. Тукай әкиятләре, Тукай иҗаты халкымның аерылгысыз өлеше ул. Бар нәрсәнең башында аксакаллар тора. Алар халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын саклаучылар, иң соңгы сүзне әйтүчеләр. Аксакаллар догасыннан башка чәчү вакытында бер генә бөртек тә җир куенына төшми, бер генә эш тә аларның хәер-фатыйхасыннан башка эшләнми. Алар безнең таянычыбыз, юл күрсәтүче маякларыбыз. Һәр яз саен без, апа-сеңелләрем белән җыелып, авылдагы төп нигезгә кайтабыз. Безне бизәкләп эшләнгән тәрәзә йөзлекләре каршы ала. Ә капкалар? Без кызлар белән агач өйне юарга керешәбез. Һәр бүрәнәне, түшәмнәрне яратып, тырышып юабыз. Өйгә агач исе тарала, күңел шатлана, бу бит безнең туган йортыбыз. Ә кич белән сый тулы табында безне тәмле бәлеш көтә. Халкымның рухи башлангычы минем өчен әнә шул. Ә минемчә, халкымның башлангычы, хезмәттә. Хезмәт ул, икмәк, яшәү, ирек. Безнең Үзбәкстанда гаиләләр шактый ишле. Эш һәрвакыт күп. Шуңа мине кечкенәдән эшкә өйрәтеп үстерделәр. Хатын-кыз бигрәк тә хезмәт сөючән булырга тиеш. Чөнки йортны алып бару, балалар тәрбияләү, тәмле ризыклар пешерә белү, хатын-кызның төп бурычы. Татар кызларын Сөембикә варислары диләр. Сөембикә безнең өчен һәр яктан үрнәк. Без аны охшарга тырышып, зирәк, көчле булырга, һәрвакыт халкыбызга туры калырга тиеш. Кирәк булса хәтта, туган җир бәхете өчен үзебезне корбан итергә дә әзер торырга. Әйе, татар хатын-кызы тыйнак та, батыр да, тугры да, тырыш та. Халкымның башлангычы нәкъ менә шул кыю хатын-кызлар һәм аларның туган илгә мәхәббәте ул. Илкәем дигән халык җырында ул мәхәббәт бөтен тирәнлеге белән ачыла. Китми күңелемнән минем һич шул сөекле илкәем. Анда минем сөйгән халкым, анда сөйгән әнкәем, анда сөйгән әнкәем. Тау башында бөрлегән, бөрлегән, тау астында төрле үлән, төрле үлән. Син җаныйга күзем төшсә, бер тереләм, бер үләм, бер үләм. Ай кызлар, вай кызлар, бер тереләм, бер үләм, бер үләм. Бакчаларда карлыган, карлыган, кемнәр җыймый калдырган, калдырган. Яңа туган ай шикелле ике кашын алдырган, алдырган. Ай кызлар, вай кызлар, ике кашын алдырган, алдырган. Ай кызлар, вай кызлар, ике кашын алдырган, алдырган. Бу йөрәкнең ярсуы нигә басылмый икән? Курыкма, кияүгә чыккач басылыр әле. Син аны кайдан беләсең? Кияүгә чыкканым юк бит әле. Аның нәрсәсе бар белмәскә? Әллә син үзең белмим димәкче буласыңмы? Ул кайдан белсен, белми шул. Ул аны тагы белмим дип. Ул Шервалигә әйтте. Безгә әйтмәде. Лилия, синнән бер нәрсә сорыйм әле. Син нинди ирләрне яратасың? Мин? Син! Мин! Син! Мин? Мин? Зур! Таза гәүдәле! Олы тавышлы! Озын кара мыеклы! Мәхәббәт ирләрне яратам. Абыйны. Бабайны. Кызлар, ул бит әтисе белән бабасын күрсә дә, егетләр турында уйлый. Җиһаны бик Ашыкмагыз, сабыр итегез, бераз гына читкә китегез. Ашыкмагыз, сабыр итегез, бераз гына читкә китегез. Менә сезгә энҗе калфак, менә асыл ашъяулык. Менә сатлык ефәк шәлләр, менә көмеш кулбаулык. Айсылу Мирхафизхан, Мәскәү. Игътибар экранга, сораулар безнең экранда чыгачак. Димәк, 5 категория буенча хәзер карыйбыз. Айсылуга нинди категория эләгер икән? Игътибар. Какая же категория будет у Айсылу? Аш-су. Айсылуга аш-су категориясе эләкте һәм әкренләп сорауга күчәбез. Бирелгән ингредиентлардан нинди милли ашлар пешереп була? Он, тоз, йомырка, су, суган, тары ярмасы, бәрәңге, май. Синең җавабың әзерме, Айсылу? Рәхим ит. Җавап нинди? Өч вариант бар. Минемчә, бу кыстыбый. Әмма ләкин тары ярмасы белән дә беләм, кайбер өлкәләрдә аны ясыйлар. Шуңа күрә кыстыбый күбрәк. Кыстыбый, димәк, синең җавабың. Әйдәгез әле карыйк, дөрес җавап нинди икән? Кыстыбый, дөрес! Дөрес. Алкышлар Айсылуга. Киләсе, кем, кем безнең сайларга ярдәм итә? Менә сездән, әйдәгез әле. Лилия Харисова, Удмуртия Республикасы, 11 сан. Әдәбият буенча булыр соравыбыз. Игътибар, нинди сорау эләгер? Бирелгән әсәрләрнең кайсысы Кол Галинеке? Кыйссаи Йосыф, Идегәй, Нуры Судур? Синеңчә ничек? Минем уйлавымча, бу Кыйссаи Йосыф. Хәзер карыйбыз, дөрес микән бу җавап? Бик дөрес, Кыйссаи Йосыф, афәрин! Дөрес, кем диелгән? Күрсәт әле. Камилә Галиева, Әстерхан өлкәсе, уникенче сан. Камилә, рәхим ит. Күренекле хатын-кызлар категориясе эләкте безнең Камиләгә һәм соравыбыз менә болай яңгырый. Чыгышы белән Татарстаннан булган дөньякүләм танылган композитор, йөздән артык симфония әсәрләре авторы, театр, кино, мультфильмнарга музыка язучы, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе. Вариантлар бар, Софья Гобәйдуллина, Резидә Әхиярова, Миләүшә Хәйруллина. Әлбәттә, ул Софья Гобәйдуллина. Дөрес микән? Бик дөрес, Софья Гобәйдуллина! Шәп, шәп. Афәрин. Әйдәгез әле мин жюри әгъзалары янына да килим әле, менә сездән дә берәр сайлап алыгыз, зинһар өчен. Кем дип язылган? Икенче санда Алия Әхмәтова, Татарстан. Алиягә музыкага кагылышлы сорау эләгәчәк. Туган тел җырын барыгыз да беләсез. Сүзләрен Габдулла Тукай язганы да билгеле. Ә музыкасын кем язган? Салих Сәйдәшев, халык көе яисә Рөстәм Яхинныкы микән? Әлбәттә инде, барыбыз да беләбез, бу халык көе. Туган телнең халык көе. Хәзер карыйбыз, дөрес микән бу җавап? Халык көе. Һичшиксез шулай. Афәрин, Алия! Дөрес. Тагын кайсыгыз миңа ярдәм итә? Аһа, менә монда кул күтәрәләр, әйдәле. Кем диеп язылган? Унөченче санда Эльнара Рәхимова, Пермь крае. Эльнара рәхим ит. Эльнарага безнең театр, театр категориясе эләгә. Башмагым ка и Башмагым комедиясенең авторы кем? Җәүдәт Фәйзи, Фасил Әхмәтов, Ринат Әюпов. Менә бит. Әлбәттә, Җәүдәт Фәйзи. Шулай микән? Һичшиксез шулай, Җәүдәт Фәйзи. Без киләсе, киләсе чыгышны Сайлыйбыз кем диелгән, апа җаным? Сигезенче, сигезенче санда Лилия Куштанова, Ленинград өлкәсе. Лилия Кәйгә нинди категория эләгер икән? Игътибар экранга. Аш-су өлкәсе эләкте безнең Лилиягә. Артык сүзне табыгыз. Карабодай, тары, борчак, солы, арыш, ярма, дөге, бөртек, арпа. Борчак артыкмы монда, бодай артыкмы, әллә арпа артыкмы, Лилия? Әлбәттә, борчак, минем уйлавымча. Хм, хәзер беләбез. Һичшиксез шулай, борчак монда артык сүз иде. Дүртенче санда Илсөяр Гомәрова, Оренбург өлкәсе. Әдәбият өлкәсе эләкте сиңа да. Бирелгән юлларның авторы кем? Туган җирең Идел буе, һәр җирнең бар туган иле, Туган җирең кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Наҗар Нәҗми, Равил Фәйзуллин, Фәнис Яруллин. Минемчә, Наҗар Нәҗми. Хәзер беләбез. Әлбәттә шулай! Әлеге шигъри юллар Наҗар Нәҗминеке. Яшь кызларга да бирик инде. Бәлкем, киләсе елларда алар да катнашыр, әй бит. Кем диелгән? Ундүртенче сан Альбина Ульбаева, Чиләбе өлкәсе. Әйдәле, Альбина, рәхим ит. Күренекле хатын-кызлар темасы эләкте сиңа. Хатын-кызлар арасында дөньяда беренче казый, беренче булып кызлар мәдрәсәсе оештыручы, мәгърифәтче, ислам дине белгече, күренекле җәмәгать эшлеклесе. Фатыйха Аитовамы, Мөхлисә Бубыймы, әллә Диләрә Тумашевамы? Әлбәттә, ул Мөхлисә Бубый. Бик дөрес! Әйдәгез, каушамыйча гына. Аһа. Кем диелгән анда, миңа да күрсәтсәгез. Бишенче санда Миләүшә Шәехова, Свердловск. Миләүшәгә музыка категориясе эләкте. Сорау болайрак яңгырый, татар профессиональ музыкасына нигез салучы кем? Салих Сәйдәшев, Мансур Мозаффаров, Нәҗип Җиһанов. Әлбәттә инде, Салих Сәйдәшев. Әлбәттә инде, Салих Сәйдәшев. Дөрес. Алтынчы санда Юлия Фәтхуллина, Швеция. Швециядән килгән кызыбызга әдәбият өлкәсе эләгә. Минем дөньяга күзем ачылган урын дип Габдулла Тукай кайсы авылны атый? Кырлай, Казан, Кушлавыч. Әлбәттә, Кырлай. Әлбәттә, Кырлай. Афәрин! Әйдәле, кем анда? Унынчы санда Александра Соловьева, Карелия Республикасы. Александрага музыка өлкәсе эләкте. Әхмәт Ерикәй сүзләре Салих Сәйдәшев музыкасына язылган Бибисара җыры кемгә багышланган? Сара Садыйкова, Сара Шакулова, Сара Акҗигитова. Синеңчә ничек, Александра? Минемчә, Сара Садыйкова. Кемгә? Сара Садыйкова. Сара Садыйкова! Бик дөрес! Калфаклы сандугачыбыз Сара Садыйковага багышланган, әлбәттә. Милана Сәйдәева, Кыргызстан, тугызынчы сан. Милана, рәхим ит, сиңа театр өлкәсенә кагылышлы сорау эләгә. Татар дәүләт опера һәм балет театры кем исемен йөртә? Муса Җәлил, Нәҗип Җиһанов, Габдулла Тукай. Бик авыр сорау, бик авыр сорау. Муса Җәлил дип уйлыйм. Һичшиксез шулай, әлбәттә, Муса Җәлил исемен йөртә. Кем? Лилия Камилова, Үзбәкстан, өченче сан. Лилиягә күренекле хатын-кызлар темасы эләгә. Сорау исә болай, беренче татар актрисасы, режиссер, Уфада беренче Нур татар театры труппасына нигез салучы, Фатыйма Ильская, Гәүһәр Камалова, әллә инде Сәхибҗамал Гыйззатуллина-Волжскаямы? Минемчә, бу Сәхибҗамал Волжская Гизатуллина. Әлбәттә, Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжская. Шәп. Җиденче санда Динә Әфиятулловна, әйе, дөрес, Ульяновск өлкәсе. Динә, сиңа театрга кагылышлы сорау эләгә. Беренче татар операсы ничек атала? Кеше, Сания, Шүрәле? Ничек уйлыйсың? Минемчә, Сания. Әлбәттә, беренче татар операсы Сания булган. Кызларга алкышлар. Кадерле дуслар, без бүген сезнең белән шундый матур бәйрәм үткәрдек. Бу бәйрәмне сезгә бүләк итү өчен бик күп кешеләр үзләренең йөрәк җылысын бирделәр һәм тырышлык күрсәттеләр. Бүген Ижау шәһәренең иң гүзәл сәхнәдә безнең татар кызларыбыз үзләренең бар яктан да матур итеп күрсәттеләр. Алар бездә тәрбияле, тырыш, иманлы, татар телебезне камил беләләр. Бу сыйфатлар бары гаиләдә генә бирелә. Шуңа күрә минем аерым рәхмәтем, әти-әниләр, сезгә. Мин бүгенге саф татар кызлары булып калуларын телим һәм башкаларга һәрвакыт үрнәк булыгыз, киләчәктә дә күнел дөньягыз бай, якты булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Айрат Ринатович, сездән бер-ике сүз, рәхим итегез. Хөрмәтле безнең кызларыбыз, хөрмәтле тамашачылар! Чыннан да бүген тарихлы көн. Удмуртиядә үзебезнең татар кызлары, матур, гүзәл кызлар басып торалар. Кызлар, сез бүгенге көндә үзебезнең Татарстанның, татарларның сөйбикәләре. Шуңа күрә сез Гүзәл, матур. Мин сезнең белән горурланам һәм инде әйтәсем килә, киләчәк булачак мондый матур кызлар булганда. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шулай итеп без номинацияләр буенча бүләкләүгә күчәбез. Иң максатчан кыз номинациясендә Миләүшә Шәехова җиңә, Свердлау өлкәсе. Алкышлар, дуслар! Әлбәттә, фотога төшәбез матур иттереп. Иң ялкынлы кыз номинациясендә Юлия Фәтхуллина, Швеция. Иң моңлы кыз номинациясендә Эльнара Нәхиева җиңү яулый, Пермь крае. Дәвам итәбез. Иң нәзакәтле кыз. Альбина Ульбаева, Чиләбе өлкәсе. Иң сөйкемле кыз Лилия Харисова, Удмуртия Республикасы. Көчлерәк алкышлар, дуслар, әйдәгез әле. Иң сәләтле кыз. Айсылу Мирхафизхан, Мәскәү. Иң тырыш кыз номинациясендә Камилә Калиева җиңү яулады, Әстерхан өлкәсе. Иң зирәк кыз Динә Әфятулова, Ульян өлкәсе. Иң серле кыз Лилия Куштанова, Ленинград өлкәсе. Тагын бер шундый кызыклы номинация Тәвәккәл кыз. Милана Сайдаева, Кыргызстан. Иң гүзәл кыз Лилия Камилова, Үзбәкстан. Иң назлы кыз. Александра Соловьева, Карелия Республикасы. Көчлерәк алкышлар, дуслар, әйдәгез әле. Безнең кызларыбызга шундый матур алкышларны бүләк итик әле. Чыннан да, бу бит кичәбезнең иң көтеп алган мизгелләре, дуслар. Иң эчкерсез кыз Алия Әхмәтова, Татарстан! Иң уңган кыз Илсөяр Гомәрова, Ырынбур өлкәсе. Кадерле дуслар, инде номинацияләр буенча җиңүчеләрне белдек, хәзер инде төп җиңүчене белер вакыт җитте. Чыннан да, кичәбезнең кульминациясенә якынлашабыз. Җиңүченең исемен игълан итү һәм төп бүләкне тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисе Васил Габделгаяз улы Шәехразыевны чакырабыз. Хәерле милләттәшләр! бәйге, кичә күпме генә булмаса да, узмаса да, ул һәрвакытта да тәмамланырга тиеш. Һәм безнең кагыйдәләр буенча, менә сәхнәдә басып торган 14 чибәребез үзләренең номинацияләре буенча бер-берсен таптылар. Һәм инде жюри әгъзалары буенча без хәзер Гран-при, иң зур җиңүчене игълан итергә тиешбез. Ләкин бәләкәй генә түземлек, иң беренче безнең кызларыбызга, икенчедә залда утырган әти-әниләргә, дусларга һәм тамашачыларга, чөнки аны игълан иткәннән соң бәйрәмне ябарга туры килә. Шуңа күрә бәләкәй генә әйтәсе килә, рәхмәт әйтәсе килә. Менә иң беренче инде ул рәхмәтебез оештыру комитетына. Чөнки бер ел буенча, бер ел буенча бөтен менә булган бүген ике сәгатьтәге кульминация, ул бер ел буе эшләнгән. Татар халкы әйтә, ашаган белми, тураган белә, ди. Шуңа күрә без аны белеп торабыз, ничек итеп менә безнең оештыру комитеты көннән-көн шәһәр урында, өлкә күләмендә, полуфинал белән, чит илләр белән Һәрбер кызыбызга программа табып, аларга ярдәм итеп, консультация биреп, шушындый менә зурлап бүгенге бәйгене үткәрергә мөмкинлек тудырган ул оештыру комитеты. Шуңа күрә һәрбер әгъзасына мин үземнең чын күңелдән рәхмәтемне әйтәм. Һәм аның инде оештыручысы, безнең сәхнәдә басып тора, Лена Рафиковна. Шуңа күрә әйдәгез әле барыбыз да хуплап, рәхмәтләр әйтеп, оештыру комитетына рәхмәт әйтик! Безнең бәйгенең кадыйгасы буенча, без, кызыбыз кайдан килеп җиңә, шунда барып шушы бәйгене оештырабыз. Һәм менә безгә хөкүмәт, җитәкчеләр андый мөмкинлек бирде, шундый матур залда, сарайда ныклап үткәрдек. Шул ук вакытта без әйтәбез, бер-беребезгә кердек, чөнки Удмуртия ягыннан да бик матур номерлар килде. Шуңа күрә без әйтәбез инде тагын бер кат җитәкчеләргә, барысына да рәхмәтебезне белдереп, әйдәгез әле тагын кул чабыйк. Корону победительницы выносит победительница Татар кызы 2018 Диляра Гильмутдинова. Хөрмәтле җәмәгать, берничә мизгелдән Менә шушы безнең корона 2019 нчы елгының Татар кызы бәйгесенең җиңүчесе булачак. Шул ук вакытта без әйтәбез, бу бәйгене беренче көннән оештырырга ярдәм иткән үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нуры Рөстәм Нургали улы Миңнеханов исеменнән килә һәм һәрберегез күрдегез, Безнең ишек төбендә машина басып тора һәм ул шушы коробны башка ише машинадан ачкычлар алачак. Шуңа күрә, әйдәгез әле барыбыз да хуплап, үзебезнең Президентыбыз Рөстәм Нургали Миңнеханов исеменә дә ныклап рәхмәтне белдереп кулыбызны чабыйк! Бераз гына түземлек. Без әйтәбез, кайвакытта сандугачлар җырлый-җырлый йөрәкләре шартлый дип, шуңа күрә үзегезне берәй генә саклап, көтеп, чөнки бу лаеклы җиңү булачак. Һәм инде менә безнең сәхнәдә 14 чибәребез басып тора. Аларның йөрәкләре хәзер ныклап тибә. Ләкин, мин уйлыйм, сез дә шулай дип әйтерсез, аларның һәрберсе лаеклы. Алар үзләренә яңа дуслар таптылар. Карагыз, география, Швеция дә бар, Кыргызстан бар, Үзбекстан бар, безнең өлкәләр бар. Менә алар бергәләшеп, менә бу бәйгедә яңа дуслар табып, яңа фикерләр йөртеп, Үзләренә тәҗрибә алып, рәхмәтле булып кайтып китәчәкләр һәм әйтәсем килә, кайсы гына 14 нең берсе генә алачак бит инде. Унөче рәхмәтле булып, аңа үзләренең горурлыкларын белдереп китәчәкләр. Ләкин аңа хәтле, әйдәгез әле, менә мизгел дибез. Кайчан әле менә шулай сәхнәгә чыгып, Басып торып, кайчан әйтерләр микән дип көтеп торганнарын булыр микән тагын, әйеме? Менә шушы мизгелләрне ләззәтен табып, бәләкәй генә сузып, шушы мөмкинлекләрне бирик әле. Кулларыгыз әзерме? Әзер. Бәләкәй генә зарядка ясадык, массаж. Һәрберсенә ныклап Кул чабабыз, үзебезнең кызга кебек, үзебезнең сеңлешкә кебек. Афәрин. Ләкин бу репетиция булды. Беренче номер Айсылу Мирхафизова. Алкышлар! Рәхмәт бик зур. Икенче номер Алия Әхмәтова, Татарстан. Кулларны чабабыз һәрберсенә, һәрберсенә кулларны чабабыз. Аларның бит һәрберсе лаеклы шушы коронага. Рәхмәт бик зур. Өченче номер Лилия Камилова, Үзбәкстан. Алкышлар, алкышлар. Рәхмәт бик зур. Дүртенче номер Илсия Рахманова, Оренбург. Рәхмәт бик зур. Бишенче номер Миләүшә Шәехова, Свердлов өлкәсе. Рәхмәт бик зур. Алтынчы номер Юлия Фаткуллина, Швеция. Рәхмәт бик зур. Җиденче номер Динә Әфиктуловна, Ульян өлкәсе. Бик зур рәхмәт. Сигезенче номер Лилия Коштанова, Ленинград өлкәсе. Алкышларны әйдәгез күбрәк, күбрәк яудырыйк безнең кызларга. Рәхмәт бик зур. Тугызынчы номер Милана Сайдаева, Кыргызстан. Рәхмәт бик зур. Онынчы номер Александра Соловьева, Карелия. Бик матур татар кызыбыз. Җырлады, биеде, сөйләде. Рәхмәт бик зур. Унберенче номер Диля Харисова, Удмуртия. Рәхмәт бик зур. Уникенче номер Камиля Калиева, Әчтерхан өлкәсе. Рәхмәт бик зур. Унөченче номер Илнара Нахиева, Пермь өлкәсе. Һәм 14 номер Альбина Ульбаева, Чиләбе өлкәсе. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шуңа күрә менә һәрбер кызларыбыз килеп истәлек фотога төште. Без алкышладык. Тактан да миңа хәзер алып чыгарга тиешләр конверт. Нинди сан һәм кем фамилия икәнен жюри генә белә. Шуңа күрә коронны күрсәттек. Ачкыч калган. Менә кызыбыз шушы ачкычны алачак һәм бәйгедән соң машинага утырып өенә кайтачак. Шуңа күрә белмибез кайда барганын. Кесәгә салса. Онытмаска гына кирәк. Менә безнең Ләйлә Рафиковна дөрес әйтте. Һәрбер кызыбыз Ул безнең энҗе бөртеге. 25 нче сентябрь көнне безнең Президентыбыз Рөстәм Нургали Миңнеханов Дәүләт Советына юллама ясады һәм анда татар халкы өчен безнең ханымнарның ролен әйтте. Хактан да татар халкы өчен безнең кызларыбыз, әниләребез, әбиләребез ул милләтебезнең Алып баручылар да, саклап калучылар да һәм аның өмете дә. Шуңа күрә, әгәр дә без, әти-әниле булачак, әби-бабай буларак, Үзебезнең балаларыбызга, иң беренче кызларыбызга ихлак ягыннан, олылык ягыннан, милләтлек ягыннан, кадерлек ягыннан бергә тәрбия бирә алсак, бездә һәрвакытта да төпле гаиләләр булачак, күп балалар булачак. Без һәрвакытта да әти-әниләребезгә рәхмәтле булып яшәячәкбез. Без һәрвакытта да бүтән милләтләрне үзебезнең дуслар итеп күрәчәкбез. Һәм һәрберсе безгә карап әйтәчәкләр, Карагыз әле, татарлар! Карагыз аларның гаиләләрен! Карагыз алар ничек үзләренең әти-әниләренә, әби-бабаларына, үткәннәренә карыйлар! Шуңа карап, алар үзләренең киләчәкләрен шундый матур итеп тәрбиялиләр. Бу өметле халык, бу мәңгелек халык, бу бәхетле халык дип әйтәчәкләр. Ә алар дип әйткәндә, менә безнең 14 кызыбыз монда тора, ә залда аларның утыра иң якыннары, әти-әниләре, әби-бабайлары, апалары, сеңелләре, килгән кунаклар. Шуңа күрә без аларга рәхмәтле булып, менә шул 14 кыз исеменнән, аларның әти-әниләре исеменнән, әйдәгез әле, бөтен татар гаиләләре өчен, кешеләре өчен зур алкышлар әйтик. Бик зур рәхмәт. Рәхмәтләрне әйтеп тордым инде. Бүтәннәр калмадымы? А? Сезнең арым минем калтырый куллар. Мине һәрвакытта да жюрига чакыралар. Әйтәм, мин бармыйм. Чөнки минем йөрәгем җитмәячәк шушы 14 матур кырыс аршыннан берсенә әйтергә дип. Шуңа күрә монда чыгаргачтын. Зал әзерме? Әзер? Лилия Камилова, Үзбекстан! Барыгызга да хәерле кич. Барыгызга да рәхмәт әйтмәкчемен. Беренче Аллаһ Тәгаләгә. Зур рәхмәтем Аллаһ Тәгаләгә. Аннан кейін соң минем әти-әниемә, әби-бабаема һәм оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең кызларга рәхмәт әйтәсем килә. Бу бер генә минем итыгым түгел. Бу барыбызның да шул 14 матур татар кызларының итыгыдыр. Барыгызга да зур рәхмәт. Бик лаеклы җиңү, һәрбер кызыбыз аңа лаеклы. Ләкин без әйтәбез, менә бүген шушы кичәне җабыр алдыннан тагын кайтабыз үзебезнең милләтлеккә, Татар теленә, безнең динебезгә, гореф-гадәтләргә, милли киемебезгә, милли ризыкларыбызга һәм үзебезгә. Һәм без әйтәбез, И туган тел! И матур тел! Әткәм-әнкәмнең теле!